Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмәин. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле гыйлемнәр насыйп итсен, киң ризык һәм һәрбер мәшәкатьтән, һәрбер чирдән чыгу юлын насыйп итсә иде, иншааллаһ. Һәм Раббыбызның диненә өндәүнең үзенең бер баганалары бар, билгеле бер баганалары. Шуларны үтәгән кешеләр генә Аллаһ Тәгаләнең диненә кешене өнди ала. Моны инде галимнәребез кыскача гына әйтәләр. Иң беренчесе, әлбәттә, ул Аллаһ Тәгаләнең үзенә, аның барлыгына, берлегенә ышану. Чөнки шушы әйбергә ышанмыйча торып, син белгән әйбереңне дә кешеләргә җиткерергә сәләтле түгелсең. Икенчедән, әлбәттә, безнең менә шушы бөтен шәһвәтләребезне кулда тотып торуга зур сәбәп булган әйбер ул кыямәт көненә ышану. Шушы кыямәт көненә ышанмыйча торып, кешенең бер вакытта да дине камил булмас. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең күп кенә хәдисләренә караганда да, Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дә кем Аллаһ Тәгаләгә һәм инде кыямәт көненә ышанса дип, шушындый шартлар куеп, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләрен башлый. Бик күп хәдисләр шулай дип килә. Аннан соң инде ул, әлбәттә, без әйттек инде эчке һәм тышкы пакьлык, чисталык. Тагын бер шарт ул Аллаһ Тәгаләнең үзенә тәвәккәл кылу. Ягъни үзеңнән торган бөтен сәбәпләрне кылып бетерү һәм инде нәтиҗәсен Аллаһ Тәгаләдән өмет итү. Һәм инде әлбәттә менә шушы дүрт шарт берничек тә тормышка ашмый, әгәр дә бәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламнең алып килгән диненә ышанмаса. Ягъни аның рисаләсенә, аның хәбәренә ышанмаса, алдагы дүрт шартның инде бернинди дә файдасы булмый. Менә шушы шартларга ышанганда гына дәгый, ягъни дингә өндәүче уңышлы итеп эшчәнлеген алып бара ала. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламнең янәдән тормыш юлына әйләнеп кайтсак, без инде күрербез, галимнәр Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлламнең дәгъватен, дингә өндәвен ике зур чорга бүлделәр. Ул беренчесе инде ул Мәккә чоры, ул 13 ел дәвам итә, һәм икенчесе Мәдинә чоры, ул 10 ел дәвам итә. Һәм гомумән караганда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең шушы дингә өндәү чоры ул 23 ел дәвам итә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә пәйгамбәрлек 40 яшьтә килсә, инде ул 63 яшьтә шушы бөек зур Бөек булган, зур булган вазыйфаны ахыргача уңышлы тәмамлап, Раббыбыз хозурына 63 яшьтә күчте. Һәм инде Мәккә чоры тагын өч өлешкә бүленә. Беренчесе шуның яшерен дәгъват. Ул өч ел дәвам итә. Билгеле, шушы Гарәп ярым утравында диннәрнең инде үзәге ул Мәккә шәһәре була. Һәм менә шу Мәккә шәһәрендә дәгъватны кылу, яңа дингә өндәү иң нык авыры була. Шуңа күрә аны беренче теге пәйгамбәрлек вазыйфасы аның өстенә йөкләнгәч тә чыгып ачыктан ачык игълан итү ул зур хата булыр иде. Чөнки шушында кешеләр инде яңа динне кабул итмәсләр иде һәм инде билгеле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә каршы нинди дә булса бер золым эшләргә мөмкин иделәр. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм беренче чиратта үзенең иң якыннарын дингә өндәде. Һәм э, шушы алдагы дәресләрдән дә без күрдек, иң беренче э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сөйләгән шушы э, аның пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең хис э, кичерешләрен, тойгыларын бүлешкән, уртаклашкан кеше, аның тормыш иптәше Хадичә бинт Хувәйлид радыяллаһу ганһа иде. Һәм ул иң беренче динне кабул иткән кеше булды. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең ирекле колы Зәйд ибн Хариса радыяллаһу анһу э, ислам динен кабул итте. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең якын дусты Әбу Бәкр ас-Сиддик радыяллаһу анһу ислам динен кабул итте. Шулар арасында, беренчеләр арасында Расуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең ике туган энесе, әле бу вакытта кечкенә генә егет булган, 7 яшь дип тә әйтәләр, 10 яшь булган дип тә әйтәләр, Гали ибн Әби Талиб радыяллаһу анһу иде. Менә шушылар беренче кешеләр, беренчеләрне дә узучылар дигән төркем астында билгеле ислам динендә. Һәм инде болар беренче көнне үк ислам динен кабул иттеләр. Соңыннан Әбу Бәкр Ас-Сиддик радияллаһу анху аркылы кешеләр ислам диненә килә башладылар. Чөнки Әбу Бәкр Ас-Сиддик радияллаһу анху бик нык күркәм холыклы кеше иде. Бик нык йомшак, шундый, э, хәтта инде э, Габдулла ибн Гумар радияллаһу анху әйтә торган була, Курайш кабиләсе арасыннан, ягъни мөселманнар арасыннан, беренче мөселманнар арасыннан аеруча өч кеше зур сабырлык белән һәм күркәм холык белән аерылып тора иделәр, ди. Ул Әбу Бәкр әс-Сиддик, Госман ибн Гаффан радиаллаһу анху һәм инде Әбу Убайда ибн әл-Җаррах. Менә шушы Әбу Бәкрдән башка менә шушы ике кеше Госман ибн Гаффан әл-Умави һәм инде Әбу Убайда ибн әл-Җаррах радиаллаһу анху Әбу Бәкр радиаллаһу анху аркылы ислам динен кабул итәләр. Соңыннан буларга кушылалар Сагд ибн Әби Ваккас. Инде Сагд ибн Әби Ваккас бу вакытта яшь кенә егет була, аңа 17 яшь булган була дип әйтәләр. Ул бер вакыт төш күрә. Имеш, ул төшендә ниндидер бер караңгылыкта калган. Һәм көтмәгәндә шушы караңгылыкның бер башында нур барлыкка килә. Һәм ул шушы нурга таба атлый һәм шушы яктылыкка килгәч, анда Әбу Бәкер, Зәйд һәм Гали радиаллаһу анхуны күрә. Төшендә ул сорый: "Сез бу яктылыкка кайчан килеп чыктыгыз?" ди. Тегеләр әйтәләр, без әле күптән түгел генә монда, ди. Һәм икенче көнне уянгач, Сәгъд ибн Әби Ваккас радиаллаһу анхуга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында хәбәрләр килеп ирешә. Ул Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бара, сөйләшә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм аны дингә өнди һәм ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мөселман була. Һәм еш кына Сәгъд ибн Әби Ваккас радиаллаһу анху горурланып сөйли торган була. Мин ди кайчандыр исламның дүрттән бере идем ди. Дүрттән бер өлеше идем мин ди. Ягъни дүртенче ир-ат булып ислам динен кабул итә, шуңа күрә дүрттән бере идем дип әйтә. Һәм инде аннан соң инде башка кешеләр Тальха радиаллаһу анху кебек һәм инде гыйлем әһелләре әйтә, менә шу беренчеләрне дә узучылар, алар инде 40 кешедән гыйбарәт дип. Болар арасында Биләл радиаллаһу анху да бар һәм инде башка исемнәрен иншаллаһ киләчәктә атыйчак зур шәхесләребез, ислам диненең инде күгенең зур йолдызлары да бар. Әлхәмдулилләһ. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вәсәлләм яшерен рәвештә генә дәгъватны кыла башлый, дингә өндә башлый, өнди башлый һәм Курайш кабиләсе арасында әлбәттә бу хәбәрләр тарала. Ләкин инде курайшиләр пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә бик тиешле игътибарны бирмиләр. Алар инде уйлыйлар, бу үзенчә бер фикер йөртүче, фәлсәфәче генәдер ди, чакыр чакыр да вакыты җиткәч туктар дигән шушындай фикерләр белән яши башлыйлар. Ә менә шы беренче мөселманнар, алар пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә иңгән Коръәнне, Коръәннең гаҗәп булган, матур булган, алар бит инде гарәпләр, алар инде шушы телләрен, үз телләрендә шушы шигырь булмаган һәм инде проза булмаган, кеше уйлап чыгара алмастай могҗиза булган Коръәнне тыңлыйлар, ишетәләр һәм аларның көн, күңелләре көннән-көн пакълана башлый. Һәм инде беренче иңгән аятлар, менә шу Мәккә чорында иңгән аятлар, Мәдинә чорында иңгән аятлардан ул үзенең кыскалыгы белән аерылып тора. Ул вакытта, мисал өчен, Аллаһ Тәгалә Эй иман китергән бәндәләр дип түгел, Я әйюһәлләзина аману дип түгел, ул Аллаһ Тәгалә Я әйюһәннәс дип мөрәҗәгать итә. Бу да Мәккә чорының инде үзенчәлеге. Әй кешеләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм инде бу вакытта иңгән аятләрдә күбрәк Аллаһ Тәгаләнең барлыгы, берлеге, аның тиңдәше булуы мөмкин түгеллеге тасвирлана. Бу вакытта иңгән аятләр шушы кыямәт турында тасвирлый һәм инде кеше күңелен чистартырга тиеш һәм инде Аллаһ Тәгалә белән очрашу көненә, ягъни кыямәт көненә әзерләнергә тиеш икән дип шушындый вакыйгалар тасвирлана. Һәм билгеле менә шы беренче мөселманнар шушыны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аркылы ишетәләр иде, тыңлыйлар иде һәм бу аларның иманнарын көннән-көн ныгыта иде, аларның иманнарының көче, нуры көннән-көн ныгая иде. Һәм менә шушы беренчеләр, алар менә шушы ислам диненең, ислам өммәтенең нигезе булдылар. Шушылар аркылы ислам дине бөтен җиргә таралып китте. Һәм инде хәзер күз алдына китерегез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәләмнең шундый бер хәдисе бар. Кем дә кем дие изгелеккә юл күрсәтсә дие, шушы юл күрсәтүчегә изгелекне кылучының савабы язылыр ди. Һәм менә шушы беренче төр беренче буын мөселманнар, әлхәмдүлилләһ, күпме кешегә алар инде шушы изгелекне күрсәтеп калдылар. Һәм кыямәт көненә кадәр аларга күпме саваплар әзерләнәчәген, биреләчәген бер, бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Ә без инде үз чиратыбызда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне күрмәгән кешеләр аларга гаҗәпләнеп, аларның көчлелекләренә, аларның инде сабырлыкларына хозурланып карыйбыз һәм инде кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән, аның сөекле сәхабәләре белән җыйсын иде дигән теләкләрдә калабыз. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикаматларын насыйп әйләсен.